Төшкә кадәр машина көтеп араган халык ахырда арып кайсы берсе шүпләрен кире ихатага кертте. Ә кертелми калган шүп капчыкларын кошлар яисә хуҗасыз этләр тишкәләп йыртып бетерде. Нәтиҗәдә кайбер урамнарда шүпшәр таралып ятты. Безнең урам график буенча воскресенье иртәнге 8-дә иде гомер буе. Соң булса да алып китәләр. Обедкамы, кичкәрәкме? Хәзер понедельник җитте, алып китмәделәр. Бүген иртәнге 5-тә торган идем, карга шәүкә сырып алган урамны. Biz бит инде әллә нәрсә таләп итмибез. Бу договор клуб. Менә без шүп чыгарган өчен түлибез. Алар үз услугаларын оказывать итәргә тиеш. Безнең иҗат төркеме урамнарга чыккан көнне күп кенә урамнарда шүп капчыклары машина көтеп тилмерә иде. Бу көнне ниһаять кайбер урамнарга шүп җыю машинасы да килде. Халык ничә көннәр җыелган шүпләрен чыгарды. Мин кенәгәт булам инде, потому что атнасыйн, воскресенье көне килә инде, бик аккуратно эшләр майлар инде. Син җитешмәсә, алар киләләр булышалар инде. Ну була шундый хәл инде. Ну техника ваталгач инде. Түзәбез инде. Үзебезнең шупны кыттык инде. Субханалла, шип чиста булды инде. Хәзер что уж истикәч җыгырдык, тапшырдык инде. Бик әйбәт, рәхмәт инде. Работа грязная. Ну, һәр кеше риза булмый инде шундый эшкә инде. Барга рәхмәт итәм инде. Киләләр. Шүп җыелмауның төп сәбәбен белешергә теләп, Гринтаж җәмгыятенең Мөслим районы буенча вәкиле Илфак Рахмаевка телефон аша элемтәгә чыктык. Безнең белән очрашырга теләк белдермәсә дә, элемтә аша шүп җыю машинасының шимбә-якшәмбе көннәрендә килә алмауның төп сәбәбен машина йөртүчеләр җитмәү дип хәбәр итте ул. Әлбәттә, андый проблема да бардыр. Шулай да билгеле графикка өйрәнгән авыл халкына шүп җыелмау хакында алдан хәбәр ителсә, уңайлырак булыр иде. Урамда таралып ятучы шүпшәр да барлыкка килмәс иде. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.